Саулыгы тәртиптә, кәйфе күтәренке. Татарстанның беренче президенты Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев участокка иң беренчеләрдән булып килде. Минтимер Шәймиев беренче конституцияның ничек язылганын, аның турында әле ничек бәхәсләшкәннәрен дә искә төшерде. Ул безгә шактый кадерле булса да, үзгәреш кирәк ди. Работа впереди немало. Я почему всегда говорю прежде всего о всеобщем согласии, понимании многонациональной Российской Федерации. И дальше мы этим должны дорожить. Татарстан президенты аппараты җитәкчесе Азгат Сафаров та Минтимер Шәймиев белән бер участокта тавыш бирде. У меня подпись сразу после вашей, мне такая большая честь. Федерация Советы әгъзасы Олег Морозов гражданлык бурычын иң беренчеләрдән булып үти. Ул Мәскәү участокларының берсендә тавыш бирә. Конституциядә үзгәрешләр буенча фикер алышларда ул шактый актив катнашкан иде. Федераль телеканаллар аша да үз фикерен җиткерә килде. Бүген бу мәсьәләгә карашын безнең хәбәрчеләргә дә җиткерде. И мне, как татарстанцу, особенно важно. Татарстан кешесе буларак минем өчен бигрәк тә телләр, этнослар, мәдәниятләрнең бердәмлеге аеруча мөһим. Төрле милләт мәдәниятләренең тигез хокуклы булуы. Җитәкчеме, депутатмы, бүген барысы да бер тигез участокларда һәркем өчен дә бер үк төрле иминлек чаралары күрелгән. Температураны үлчәп каршы алалар, перчатка һәм битлек киеп озаталар. Ишек төбендә халык күп җыелмасын өчен керү һәм чыгу юллары менә шундый тасма белән бүлеп алынган. Бу Әлмәттәге участок бирде Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Маганов тавыш бирде. Мы граждане Российской Федерации. Без Россия гражданнары һәм илнең киләчәгенә битараф кала алмыйбыз. Барысы да безнең кулда. Шуңа да тавыш бирергә кирәк. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно? Казанның Царицыно бистәсендә урнашкан сайлау участогында бүген Венера Ганиеваны очратырга була иде. Ул һәркемнең игътибар үзәгендә булды. Россия һәм Татарстанның халык артисты мондый чаралардан бер дә читтә калмый. Мен хәтерим 93 елны шулай ук Конституция өчен без тавыш биргән идек, ләкин ул Конституция үзе эшләде. Җырлаганда да, сайлаганда да тавыш кирәклеген артистлардан да яхшы белүче бар микән? Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов участокка тормыш иптәше Ләйсән ханым белән килде. Супер. Җырчыны танып алган тамашачылар аннан хәл-әхвәл сораша. Әлегә эшсез дип шаярта Салават, әмма пандемия вакытлы сынау. Минем үз фикерем, без сайларга барырга тиешбез. Кем ничек сайлый, аның ихтыяры, һәр кешенең үз ихтыяры. Бер максатсыз ел заяга узмасын гомер. Без бит бергә шунысы шаны, Аллага шөкер. Рәмзилә Фиатульна, Дина Газалиева, Александр Ярашов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.